Икенче бүлек. Идегәйнең Кобогыл исемендә үсеп, Туктамыш хан сараенда би булганы. Ринат Сәфәров укый. Җантимернең 6 угыл, 6нчы угыл Кобогыл дип беленеп үсә куйды Идегәй. 1 яшендә бер икән, баскан җире шил икән, 2 яшьтә ил булды, әйткән сүзе им булды, 3 яшендә аталык остаздан китап башлатты, 4 яшендә дан булды, фирасәте фаш булды, 5 яшенә килгәндә Җантимернең 5 угыл, 5-нә дә баш булды. 6сында ат менде, 7сендә җәя тартып, 7 тотам ук атты, 8-9 булганда 8 тукмак сындырып, туң тимергә кул ырды, 10га җитте ул булды, ул ни дисә шул булды, шүлгә чыгып басканда шүл ярылып юл булды, тауга чыгып басканда тау сыгылып уй булды, 11ндә 1 булды, уйпыксыз шишән ул булды, 12гә җиткәндә алпамыштай ир булды. Ир булгансың җир булыйм, иңсәм җиргә тисен дип, ил игелегем күрсен дип, асраган шал бабам ул да игелегем күрсен дип, тауда ятты тай бакты, кырда ятты куй бакты, йылкы бакты кыл булды, өстендә ямартун булды. Башы белән баш булды, атагы белән дан булды, түрәсе белән фаш булды, ятимнәргә яр булды, Идегәй анды ир булды, аты юкка ат булды, шүлләгәнгә су булды, адашканга юл булды, ялгызга ясак, җәяүгә таяк ул булды. 14-нә килгәндә 14 дауны бетереп, түрәсен биргән ул булды, 15-нә килгәндә 90 башлы урданың 90 углы бер булып, Айдалыга килгәндә алар белән ант тотты. Керәшеп берең мине йыкса, уныгыз миңа баш диде. Кушагын алып туй итеп, анда мәйдан күтәрде. 90 башлы урданың 90 углы җыелып Идегәй белән көрәш тотканда, йыкса йыга белмәде, шалса шала белмәде, барын йыкты Идегәй, йыккан береннән тун алып, Айдалыга идерде. Иеп салып Идегәй өстенә менеп тайшанды, Туктамыш хан тәхтенә мин мендем дип яр салды. Аннан әйтте Идегәй: "Анау килгән ак атлы ул Туктамыш хан булса, алдында баш имәгез, үзе сәлам бирмәсә, башлап сәлам бирмәгез." Туктамыштай олы хан Акбүз аты астында, лашыны ияр кашында, җилә җитеп килгәндә анда күрде Айдала. Айдалада 91 бала, 90-ы торыр яланбаш, ул 90-ның эчендә шалкаеп утырыр бер бала. Азамат ир Туктамыш килә җитеп килгәндә, ул 91 тик торды, торып бер баш имәде, инкәеп сәлам бирмәде. Туктамыштай олы хан анда торып моны әйтте: 90 бала Айдала, 90 булып бүз балалык итә белмәдең, башлап сәлам бирмәдең, ханыгыз булган минме өлкән, әллә юкса сезме өлкән? Анда әйтте Идегәй: "Башта булсаң син өлкән, аякта чыгар без өлкән. Әйтеп бирсәм ник өлкән, 90 башлы урданың янымда 90 баласы, шушы 90 баланың яшен санап салсам мин, анда чыгар без өлкән. Өлкәнне өлкән белмәгән, башлап сәлам бирмәгән, ул да булса ханием, син икән ай, син икән." Азамат ир Туктамыш анда уңга әйләнде, анда сулга әйләнде, әйләнеп җавап тапмады, хан сарайга кайтып килгәндә башыннан уе китмәде, урынында ятты ятмады, 3 көн күзен йоммады, 3 көн йокы татмады. Кыр башында Айдала, Айдалада утырып 90 бала эчендә Идегәй булды бер бала. Башы белән баш булды, атагы белән дан булды, түрәсе белән фаш булды, ятимнәргә яр булды, аты юкка ат булды, адашканга юл булды, карыны ачканга тамак ул булды. Айбалталы Дермән би, Дермән улы Урман би, 90 бала эчендә каракчылык кылган би, балалар менгән таяк ат аны урлап тотылды. Түрәсен моның бир диеп, Айдаланың 90 бала кулын килеп кушырды. Урман бинең кашына тыра килеп Идегәй кулдан кылын тоттырды, кылдан кылҗып тактырды, салкын ташка тарттырды, 90-ның берен җаллат итеп анда башын чаптырды. Хәбәр илгә фаш булды, җаллат булган ул баланы Айбалталы Дермән би кулын кулдан кайырып, Туктамыш ханга баш ырды. "Үзем булсам Дермән би, улым булып Урман би, урманымның башын чапкан шул баланың канын кайтыйм, әй ханием, түрәң бир." Җаллат булган ул бала торды дагын аны әйтте: "Кыр башында Айдала, Айдалада 91 бала, Кобогыл безнең беребез, ул да булса башчыбыз, моның түрәсен ул биргән,
Аның аргысын мин белмәм. Туктамыштай олы хан Идегәйне алдырды. Эй кыбыгыл, яхшы атаның баласы Җантимернең углы идең. Йылкы бактың, куй бактың, айдалада ут яктың, айбалталы дермән би, дермән углы урман би, аның башын ник чаптың? Анда әйтте Идегәй: Илеңдә йөргән каракчы 3 ат урлап кытылса, 4-нчедә тотылса, синең түрәң буенча 4-нчедә чабылса, дермән углы урман би, ул да шулай тотылды. Синең хөкемең буенча ул да шулай чабылды. Аның аргысын мин белмәм. Туктамыш торып анда әйтте: Эй дермән би, шушы торган кыбыгыл ни кылса да рас кылган, сүзем белән бер кылган. Мин аңа түрә бирә алмам, айдалада утырып 14 дауны бетергән, 90 бала эчендә бәйге тотып дан алган, 90-ына баш булган, түрәсен биреп фаш булган, ул ни кылса рас кылган, кыбыгылдай баланың түрәсенә чыга алмам. Кыбыгылга ана әйтте: Эй кыбыгыл, сарайымда кал диде. Истеңдәге иске тун, ул туныңны сал диде. Яурыннары каймалы, тиме бавы тартмалы, ал кара кеш тун бирим. Бу тунымны ки диде. Шың-шың иткән шын йөгән, шыңлатканда караган, тыкымы тулпар яралган тимгел шуар ат бирим. Ул шуарны мин диде. Күн давылбас так диде. Жил карамый жил диде, асыл шыңкар кыш бирим. Күл әйләнә ши диде. Бер бите айдай балкыган, бер бите көндәй салкыган, былгардайын былкыган, җифардайын аңкыган. Айтулы атлы ару кыз, җаның сөйгән яр булса, туеңнан туең кылдырып, аны да сиңа бирим. Куйныңа алып сөй диде. Кырымнан кыйын дау килсә, түрәсен аның бир диде. Кырымнан калын яу килсә, кыбыгылым аны кыр диде. Анда әйтте Идегәй: Атың булса багамын, утың булса ягамын, мин яхшыга яхшымын, мин яманга яманмын, кул биргәннең кылымын, хезмәтеңдә каламын. Торып килеп Идегәй хан ни бирсә аналды, ал кара кеш тун икән, кияренә аналды, тимгел шуар ат икән, менәренә аналды, күн давылбаз бар икән, тияренә аналды, асыл шыңкар кыш икән, шияренә аналды, бер бите айдай балкыган, бер бите көндәй салкыган, былгардайын былкыган, җифардайын аңкыган, айтулы ару кыз икән, туйыннан туйын кылдырып, сөйәренә аналды. Кырымнан кыйын яу килсә, дауны кырды Идегәй, Кырымнан калын яу килсә, яуны кырды Идегәй. Туктамыштай олы хан Идегәйнең көнендә яу белән даудан кытылды. Сарай дигән калада 4 дәрваза бар икән, икәве бикле булганда икәвен ачык куйдырды. Береннән килгән карваны береннән чыгып бетә алмый, быҗрасы бөтен алкадай буралып килгән мал булды. Туктамыштай олы хан Идегәй ирнең көнендә ил казнасы бай булды, биләгәне кыл булды, әйдәгәне мал булды. Җәйеп салса көмешен җәйрәп яткан күл булды, өйеп салса алтынын әлдермештәй тау булды. Ашаган казы ял булды, эчкәне сары май булды. Әмма Идегәй үзе кем, анысын белмәс хан булды. Кадыр бирде яшь солтан Туктамыштай хан улы, ул биләүдән чыкканда хан ханәше Яникә анда игезәк кыз тапты. Ул кызларын тапканда Туктамыштай олы хан аналыклар алдырып, сан сөяген бактырды, хан казнаны ачтырды, көрәкләп тәңкә чәчтерде, ханнан ханны җыйдырды, бидән бине җыйдырды, ту бияләр суйдырды, 30 көн уен кылдырды, 40 көн туен кылдырды. Олы кызы айга тиң, атын куеп ханәкә, кеше кызы көнгә тиң, атын куеп көнәкә, күңелен анда тындырды. Туктамыштай олы хан куйдан куен суйганда, туйдан туен кылганда, Идегәйнең алганы кагып түшәк салганы айтулы ару кыз икән, аның да җитеп ай көне, ай ярлыкаеп көн тулды, ат башыдай ул тулды. Ул туганда Идегәй аталыклар алдырып, сан сөяген бактырды, алтыннан чимәк уйдырды, көмештән төбәк куйдырды, 40 курайын семәк иттерде, 40 курайы каты булыр дип, алтыннан семәк кылдырды. Тубияләр суйдырды, Туктамышның сансыз кыл барын югын җыйдырды, ялгызыма алкыш тисен дип, өлкән бер туй кылдырды, хан кашында туды дип, атын норадын куйдырды. Ул туганда Идегәй кам йөргесенә будырды, кам йөргесе каты булыр дип, сусарына биләтте, күкрәге яулы үссен дип, качкан яуны кудырды,
Яуда яуыр булсын дип, яуны бергә кыдырды, күңелен шунда тындырды. Идегәй дастаны аудио китабы Миллиард татар редакциясе һәм Китап радиосы уртак проекты. Татмедиа агентлыгы һәм акционер җәмгыяте ярдәме белән эшләнде.